Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Сезнең белән эфирда бүген дә мин Миңназым Сәфәр булырмын. Тормыш ул үзе бер театр дибез. Анда һәр кайсыбызның үз роле, үз миссиясе. Ә без йөрергә күнеккән театрда айрым кеше, артистларның язмышлары ничек языла? Тормыш белән театр арасында нинди айырма бар? Без иртәгә нинди театр карарбыз? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны без бүген яраткан Камал театрының яраткан артисты белән бергәләп эзләрбез. Әхмәдуллин Ришат Ринат улы 1991 елның 18 апрелендә Казан шәһәрендә туа. Казанда туып, рус балалар бакчасына йөргән һәм рус мәктәбен тәмамлаган Ришат Әхмәдуллин туган телендә иркен аралаша. 2011 елда Казан театр училищесын тәмамлый һәм Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында эшли башлый. Шул ук елны Казан дәүләт консерваториясының вокал бүлегенә укырга керә. 2016 елны Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнә. Сәхнәдә ягымлылыгы, табигыйлыгы һәм җырлау осталыгы белән аерылып торган артист. Тамашачыга Ришат профессиональ җырчы һәм театр актеры буларак кына түгел, киноактер буларак та мәгълүм. Рөстәм Рәшитов режиссерлыгында Гадел Кутуй әсәре буенча куелган Тапшырылмаган хатлар нәфис фильмында Ришат Әхмәдуллин Искәндәр ролен башкара. Хәерле көн, Ришат. Хәерле көннәр, исәннәрмесез? Вакыт табып студияга килү өчен бик зур рәхмәт. Белүемчә, без бүген тамашачыларыбыз 115 сезонны карарга Зәңгәршәлгә көтеп калабыз, киләләр алар. Рәхмәт, сезон ябыла, әйме. Театр нинди, әлбәттә, бу риторик сорау. Аны театрга йөргән кешеләр күрделәр. Театр быел тамашачыларын нәрсә белән сөендерде? Шуннан да инде менә бүген без 25 июнь көнне башлап китәм инде 115 сезонны төгәллибез. Бу сезон бик үзенчәлекле булды. Шушы менә дөньядагы барган шушы зәхмәткә карамастан театр үз эшен туктатмый, Аллага шөкер, эшли, тамашачылар йөри, ул безне бик сөендерә, чөнки премьералар күрсәтәбез, Аллага шөкер. Инде менә шушы 115 сезонда безнең театрыбыз тамашачыга Өйләнәм тат спектаклен тәкъдим итте. Ул Илгиз Зәйниев үзе язган, үзе куйган спектакль. Шулай ук Хуш авылым спектакле булды да, 2 сериясе дип әйтәсем килә аны. Яшь талантлы режиссер Айдар Җаббаров чыгарды. Һәм инде шулай ук балалар өчен дә менә Мендәр әкияте безнең театр эшләде. Бик үзенчәлекле спектакль ул. Мин җылый карадым әлеге спектакльне. Шулай ук инде сагынырсызмы булды. Аны безнең театрыбызның сәнгать җитәкчесе, баш режиссеры Фәрит Рафкат улы Бекчентаев чыгарды. Әсәре Артур Шайдуллин язды. Бәйгедә җиңгән. Бәйгедә яңа татар пьесасында җиңгән беренче урынны яулаган әсәр инде ул. Ришат, тик торганнан гына әйтү түгел, без син бит әле бүген уйнарга тиеш сәхнәгә менә. Мин менә кызык инде, мин сезонны ачам, Аллага шөкер, сезонны ямам. Һәм анда ләгүмдә мин белүемчә, синең бик шатлык килеп чыккан. Шул турыда да сөйләп китегез тамашачыларга, Булат роленә керүен. Мин инде моны бик күп сөйләдем, инде 10 ел буе сөйләп йөрим дип әйтәсем килә. Тарихка кереп калды инде. Мин тарихка чыннан да менә иң яшь Булат булып кереп калдым. Мин Булат образын 20 яшемдә башкардым. Ул чыннан да бик кызыклы булды. Хәзер премьераның 4нче көне, 19 ноябрь хәтеремдә. Мин әле менә театрга эшкә килдем генә. Июнь айында. Менә театрда эшләвемә инде 10 ел булды, Аллага шөкер. Мин инде массага кирдем башта. Һәм менә 19 ноябрьдә кинәт безнең төп героебыз авыртып китү сәбәпле. Андай хәлдә була театрда. Була, андай чиракларда булгалый. Һәм инде мине чакыртып, менә Ришат, син бүген Булат уйныйсың. Менә син эшләйме? Менә сиңа сүзләр, менә сиңа җырлар, өйрәт, синең 3 сагать вакытың бар диделәр. Һәм инде үземне җыеп, көч туплап, шушы сагать ярым эчендә сүзләрне ятланганча инде. Мин инде Булатны уйнап чыктым. Икенче пәрдәсен мин ятлап өлгермәдем. Инде менә шушы бер феномен бар инде ул. Менә репетиция барган вакытта без артистлар һәрберебезнең ролен менә шулай сеңдереп барабыз. Үзеннән үзе керә ул. Һәм инде менә ул безгә ярдәм итә. Менә Булатны уйнаганда да шул
икенче пәрдәсен ятлап өлгермәү сәбәпле мин үз сүзләрем белән сөйләп чыгып мәгънәсен беләм бит инде. Нәрсә турында сөйләвен дә 90 беләм. елдан берле куйган әсәрне яттан беләбез инде. Үземчә сөйләп, Кәрим ага Тинчурин гафу итәр, Импровизация. импровизацияләп, мин инде аны сөйләп чыктым, әлбәттә миңа инде ул көнне минем хөрмәтле коллегаларым да бик ярдәм итте. Менә Булат, син әлеге моментта шушы фикерне уйлыйсың бит, әйеме дип утырдылар. Менә тормыш ишек бит ул, әйе. Ришат, чыннан да менә бер гасырга якын 90 елдан артык сәхнәдә бара торган әсәрне ничек уйнарга буладыр инде, әйме? Аны бит инде сизгә кадәр дә, сиңа кадәр дә уйнаганнар, әйме? Әле күптә авылдан кеше дә уйнаган үзенчә. Менә үзеңнең Булатыңны булдыруы, әле ул калыпка салып уйналырга тиешме ул роль? Бик кызык сорау, чөнки миңа бик якында сорау бу. Мин инде шушы Булат образын менә эченнән тышыннан аңлар өчен мин менә диплом эшемне дә Булатка багышладым. Һәм инде мин архивларда утырып, менә шушы Булат образын кемнәр башкарган, ничек башкарганнар, ничек куелган, ниченче елларда куелган, һәм инде режиссерлар нәрсә әйтергә теләгән һәрбер куелышта мин аны барысын да өйрәндем. Менә чагыштырмача безнең хәзерге заман Булаты, ул менә Кәрим ага Тинчурин язган, үзе уйнаган шикелле Булат. Ул теләгән Булат, әйе. Чөнки менә халыкта Булатны идеаллаштыру бар, әйме? Идеаллаштыру бар. Беренчедән аннары уңай образ итеп кабул итәләр. Ләкин ул алай түгел. Булат образы ул ничек дип әйтим, тискәре образ, отрицательный герой. Революционер, әйе, чөнки пролетариат. Әйе, чыннан да шулай. Кирәк икән корал куллана, кирәк икән авыр сүз әйтә, әйме? Әйе, нәрсә дип әйтим? Зимагур инде. Әйе, чын Зимагур. Зимагур, әйе. Ләкин аны менә халык шушы 90 ел дәврендә инде идеаллаштырып, аннан уңай образ ясаган. Менә бер генә кызыклы ремарка бар Тинчурин тарафыннан. Булат инде менә Качкыннар сәхнәсендә шушы мәсьәләне коткарырга барырга кирәк дигән сәхнәдә, әгәр дә ул мине оныткан булса дип ремарка, пычагын чыгарып кизәнә. Бу бит Булат турында бик күп әйбер сөйли торган ремарка. Димәк, әгәр дә инде мәсьәлә менә аңа хыянәт итеп өлгергән булса, ул бит димәк Мәйсәрәне дә гафу итегез, суеп ташларга мөмкин. Бу күп әйбер сөйли образ турында. Әйе, шулай. Революционер. Аннан соң театрда әлбәттә теге әйбәт уйнаучылар да җырлый алмаска мөмкиннәр, яки җыр техникасы ул дәрәҗәдә булмаска мөмкин. Булат бит ул һәрвакытта җырлады, әйме? Һәм бу очракта Ришатка тик торганын әйтмәгәннәрдер инде, әйдә хәзер үк кер дибеме? Язмыш бүләге инде, чөнки чыннан да менә Салих Сайдашев тарафыннан шундый бик бай төсмерләргә менә халыкчан дип әйтәсем килә, музыка язылган. Гомумән менә музыка, бию, җыр, гомумән безнең халыкка хас әйбер. Шуңа күрә дә менә 90 ел сәхнәдән төшмидер ул зәңгәршә. Яттан беләбез, әйме? Афоризмнар белән әмма дә ләкин халык һаман да тартыла, менә тулы залга уйныйбыз без зәңгәршәлне. Ул театрның брендына әверелде. Бренды, дөрес. Җыр мәсьәләсенә килгәндә, син бит белүемчә кичкенә вакыттан җырлагансың, җырчы булырга хыялланмадыңмы? Җырчы булырга хыялландым, мин 6 яшемнән бирле инде җырлыйм. Тормышымны да җыр белән бәйләргә теләгем зур иде, әмма дә ләкин язмышның һәм Аллаһ Тәгаләнең миңа башка планнары булган күрәсең, мин элек гомумән театр сәнгатен аңламый идем һәм яратмый идем. Шулай да менә 5нче сыйныфтан алып мин Абдулла Алиш исемендәге балалар иҗаты үзәгенә йөрдем һәм инде шунда менә миңа театрга карата, театр сәнгатенә карата миңа инде мәхәббәт уятылды. Әмма дә ләкин мин барыбер үземнең тормышымны театр белән бәйләргә җыенмый идем. Мин җырчы булырга теләдем. Әмма дә ләкин язмыш мине менә театр техникумына кертеп ташлады. Мин аңа бер дә үкенмим. Бүгенге көндә мин театрда хезмәт итәм.
Мин аңа бик сөенеп яшим. Уйнайм да, җырлыйм да дип Әй Аллага шөкер, әйе. Шуңа да карамастан мин менә безнең мин хыялыма ирештем. Шулай ук мин театр училищесында тәмамладым, безнең Казан дәүләт консерваториясында тәмамладым. Профессиональ белемле Әйе, шулай. Әле бүгенге көндә дә мин консерваториядә укыйм, ләкин башка юнәлештә егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләр. Шуңа күрә әле бүгенге көндә дә мин әле студент. Бер әңгәмәңдә син мин яратуны тыйып үстем дип әйткәнсең. Гаиләдә бер генә бала булганыңны беләбез, диме? Менә җырчы булыр өчен, артист булыр өчен нинди мөхиттә үсәргә кирәк? Бүген булга теләүчеләр бардыр, менә артист булырга хыялланышы кешеләр бардыр, яшьләр бардыр, менә аларга. Беренчедән, хәзерге заманда миңа калса, менә бөтен проблемалар, яшьләрдә булган проблемалар, гомумән һәрбер кешедә ул менә яратуны тоеп үсмәгән кешеләрдә миңа калса күбрәк проблемалар очрый психик яктан. Шуңа күрә әгәр дә кеше үзен менә мине яраталар икән, мине хөрмәт итәләр икән, ул аны тоеп үсә икән, мин кирәк икән дип үссә, кеше бер вакытта да үзендә ниндидер теге беренчедән югалып калмый, үзенә ябылмый, киресенчә кешедә мәхәббәт булса, ул инде шушы мәхәббәтне кешегә дә эләшергә сәләтле. Булмаган әйберне кеше бирә алмый. Шуңа күрә ул аны нәрсә дип әйтим, таләп итә башлый. Һәм менә проблемалар туа. Комплекска әйләнә. Шуңа күрә әгәр дә кеше тулысынча менә мәхәббәттә яратуны тоеп үсә икән, кеше димәк сәламәт беренчедән. Ул үзендә ябылмаган максатларына ирешә торган кеше булып үсәчәк. Һәм инде психик яктан да бүгенге көндә бу бик кирәк әйбер. Шулай да яратуны тыйып үскәндә дә менә гаиләдә балаларга рамкалар булырга тиешме? Булдымы сиңа рамкалар? Булырга тиеш, ләкин миңа калса һәрбер кешенең үз башы булырга тиеш. Менә мин әле бала чактан үземне хәтерлим, менә яратуны тыйып үссәм дә, теге ничек дип әйтим, менә бөтен нәрсә бит инде миңа. Кеше ул вакытта эгоист булып үсәргә тиеш шикелле. Менә мин үземдә шундый әле бала чакта шундый фикерләр киләдер миңа. Менә теге әниләр булай гына сөйләшеп утыралар, бала ишетми дип уйлыйлар алар. Әмма дә ләкин мин һәрбер алар әйткән сүзен киртеп үземә колагыма киртләп куядыр. Тәрбия шул вакытта булай. Әйе, менә миңа тәрбия шуннан килде. Менә улым менә булай эшләргә ярамый дигәннән түгел, ә менә ерактан гына алар менә булай эшләгәннәр ки, әйтәм, мин булай эшләргә ярамый. Менә башкалар шулай эшләгән. Әйе, мин үземә киртләп барадырым. Һәм мин үземне үзем тәрбияләдем. Һәм үземне үзем тәрбиялим бүгенге көнгә дә. Димәк, дөрес әйткәннәр, балаларны тәрбияләп азапланмагыз, үзегезне тәрбияләгез дигән сүз. Әйе, дөрес. Чөнки мин чыннан да менә әти-әнидән карап, үрнәк алып яшәдем. Бүгенге көнгә кадәр дә шулай ук. Һәм инде менә аларның теге үзара сөйләшкән сүзләре миңа күбрәк йогынты ясады. Ришат, менә тәрбияләү дигәннән, тәрбияләү театр тәрбияли, диме? Әлбәттә. Артистлар тәрбияли безне, диме? Кеше бит театрга барып, барбер үзеңә эшләй, я җылап кайта, я үкенеп кайта, я нәрсәдер, анда нәрсә селкенә күңелдә, йөрәгендә бер нидер, күңелдә бер үзгәреш була. Менә дөрес әйттегез, чыннан да менә кызганычка каршы безнең тамашачы, мин аны гел әйтәм, театрга ниндидер менә күңел ачар өчен килә күбесе. Әмма дә ләкин театрның миссиясе башка. Ул инде менә халыкны ничек дип әйтим, өйрәтергә, күзен ачарга, алай булырга ярамый, гыйбрәт алырга өйрәтә. Безнең миссиябез шушы. Тагын бер нәрсә бар. Өйрәтү, тел өйрәтүдә бар әлбәттә театрга, өйрәнергә дә театрга. Төрле дәрәҗәдәге спектакльләр бар бит инде, үзегез кемдер күңел ачыра килгәннәр өчен аларга да инде телне булса да күреп китсеннәр, җыр биюне булса да күреп китсеннәр, аларга да име. Бар әлбәттә фәлсәфи театр име, фәлсәфи темага куелган әсәрләр бар. Аларның яртысыннан кайбер кеше шыдыялмышы китә, яки бөтенләй алмаска мөмкин, минем өчен түгел ул име. Әлбәттә төрле категория тамашачы өчен эшли торган театр. Әйе, менә безнең театр менә һәрбер тамашачы өчен гомумән әзер тамашачы өчен дә, әзер булмаган тамашачы өчен дә безнең спектакльләр төрле жанрда, төрле форматта.
Шуңа күрә килегез дип әйтәсе кала. Әлбәттә, мин сораулар күп җыелган иде. Менә сезнең әле эксперименталь театрда уйнавыгызны беләм мин, әйме? Яңа театр, яңа тип театр дип әйтәбез без аларны. Ул нәрсә икән безгә киләчәктә нинди театр көтергә дигән сораулар да килеп туа. Ләкин безнең аңа вакытыбыз калмады бүген сөйләшергә. Моның өчен аерым сөйләшергә кирәк. Шуңа күрә без хәзер тапшыруның азагында була торган Марсель Пруст сорауларына күчәбез. Синең төп сыйфатың үзеңнең? Ашык булу. Иратлардагы син югары бәяләй торган сыйфатлар. Алар күбе булырга мөмкинме? Күбе дә булган, ким берәү дә булган. Беренчедән үз-үзеңә ышану. Икенчедән пунктуальность дип әйтәсем килә, инде тәрбиялек менә. Сүздә тору. Сүздә тору. Җаваплылыктан курыкмаган кеше булырга тиеш ират. Хатын-кызлардагы шундый ук сыйфатлар. Менә хатын-кызларга карата, менә хатын-кыз сыйфатларын, барлык сыйфатларын туплаган хатын-кыз булырга тиеш. Синең иң зур җитешсезлегең? Мин бик ышанучан. Яраткан шөгылең? Төнлә, җәй көннәрендә, менә хәзерге вакытта, гадәттә май аенда кошлар сайравын тыңларга яратам. Синең өчен иң зур бәхет нәрсә? Сәламәтлек. Нинди илдә яшәргә теләр идең? Мин гомумән әлеге белмим. Шундый кызык сорау. Бәлки мин яшәргә теләгән ил әле ул тулмагандыр. Яраткан чәчәгең? Аерып әйтә алмыйм, гомумән чәчәкләр яратам мин. Слышвай була чәчәге. Яраткан шагыйрьләрең? Алар күбәү, классик шагыйрьләребездән башлап, бүгенге заман шагыйрьләренә кадәр, шуңа күрә мин аерып әйтә алмыйм. Тормышта иң сөймәгән нәрсәң? Ялган. Ихлас җавапларың өчен бик зур рәхмәт, Ришат. Алга таба да үзеңнең тормыштагы ролеңне түгел, сәхнәдәге рольләрендә кешегә үтемле булсын, кешене тәрбияли торган булсын, безне битараф калдырмый торган рольләр булсын. Рәхмәт җылы сүзләрегезгә. Инде мин шулай ук менә театр белән яшәсен халык. Чөнки театр ул кирәк халыкка. Без бит инде артистлар, менә табиблар кебек, без күңел халәтен бер дулкынга салучы кешеләр дип әйтәсе килә. Уңай дулкынга салучыларбыз. Шуңа күрә театр җанлы булса халык, миңа калса театрда бетмәс һәм инде гомумән яшәүе дә җиңелрәк булыр. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Һәркайсыбызны да җомга көннәре белән котлап, исәнлектә күрешү дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам.